Кеше гомеренең матур язы, шәшәкле җәе, мул уңышлы көзе һәм ап-ак карлы кышы да бар. Бүген үзенең тантаналы гомер бәйрәмен, 70 яшьлек олы юбилеен Яңа Зимница авылында гомер сөрүче хөрмәтле милләттәшебез Тәүхидә Таһир кызы Мурсалимова каршылый. Ымтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны Яңа Зимница авылыннан кызы Галия, улы Газинур гаиләләре белән, Яңа Терешкадан сеңлесе Тәнзилә, Новоспасскаядан сеңлесе Рәфика, Ульяновск шәһәреннән энесе Рафик, Нагаткинадан энесе Рәис, барчасы да гаиләләре белән котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Әниебез Иркия, әтиебез Таһирның 7 балалары арасында иң өлкәне булып, безнең сөекле апабыз якты дөньяга аваз салган. Мәктәпне тәмамлап, хезмәт юлын почта бүлегендә башлап җибәрә. Аннары филиалда хезмәт итә. Үз тормыш юлында Яңа Зимница авылы егете Абдулхак Батырбек улы Мурсалимовны очратып, матур гаиләләрен корып җибәрәләр. Озак еллар авылда көнкүреш хезмәт күрсәтү комбинатында хезмәт куйды. Татулыкта һәм мәхәббәттә безне 2 балаларын тәрбияләп үстерделәр. Икебезгә дә белем биреп, олы тормыш юлына бастырдылар. Кызганычка каршы әткәебез вафат булды. Әмма әнкәй бер генә дә авырлыкка бирешмичә, балаларым дип ақталып, һаман безнең өчен матур яшәп килә. Бүген аның иң олы сөенече, татлы оныклары. Безне каршы алып, озатып, өебезнең нуры булып, намазларын укып, безгә дугалар кылып матур картлык каршылый. Ярый әле син бар әнкәй, өебезнең нуры, кояшы син. Балаларым дип җан атасың. Син безнең белән гел уртак тел табасың. Кирәк вакытта киңәшең белән дә, шелтәң белән дә туры юлга бастыра аласың. Без мең рәхмәтле шундый әниебез булганга. Алда да шундый ук матур, акыллы, уңган һәм сабыр булып кал. Без сине бик яратабыз, кадерлебез. Туган көне бүген әниемнең, күркәм гомер яши дөньяда. Матур үзе, алсу, нурлы йөзле, күңеле йомшак, йөрәге пак анда. Рәхмәт, әни, безгә гомер бирдең, төн йокламый карап үстердең, йөрәк җылын кушып, барыбызга яшәр өчен ныклык, көч бирдең. Сиңа рәхмәт сүзен әниебез белдерәбез туган көнеңдә. Үстердең син безне кеше итеп, олы рәхмәт барысы өчен дә. Дистәләгән еллар җир шарында яшәп, бала чакны үткән заман хатирәләрен кино сыман гына искә алып, бер-береңә сөйләр өчен кешең булу олы бәхет. Ә инде бер карында яткан якын кардәшең, ышанычлы терәк була алса, синең авыр мизгелләреңдә юатырлык, шатлыклы мизгелләреңдә синең белән бергә куанырлык булып яшәсә, аннан да олырак бәхет юк. Шөкер Аллага, бер туган кардәшләрне чакрымнар араласа да җан ераклыгы араламый. Мөмкинлек чыккан сайын күрешеп, матур аралашып яшибез. Чит авылда инде күптән яшәгәнгә Зимин шәлеләр дә апабызны үз иттеләр. Гадилеге, гаделлеге, ышанычлы булуы белән күпләрнең хөрмәт, ихтирамын яулаган кеше ул. Бер эштән дә баш тартмыйча, өендә уңган куллы хуҗабикә, назлы әни һәм ягымлы әбекәй булып яшәп килә. Авыл мәдрәсәсен тәмамлап, Аллага шөкер, гарәп телендә Коръән укый, 5 вакыт намазын калдырмый, садакаларын биреп, уразаларын тота. Бу яктан ул күпләребез өчен үрнәк кеше. Гомумән без анардан сабыр булырга, тәвәккәл, үз сүзендә тора белергә өйрәнеп яшибез. Рәхмәт апабыз бар булганың өчен. Әни сыман барыбызны бергә җыеп, җылы кочагыңда балачак назы татыта алганың өчен. Кадерлебез, апабыз, авыр чагыбызда да, шатлыгыбызда да син гел яныбызда. Күп сынаулар аркылы үтәргә туры килсә дә, синең төпле киңәшләрең, иркәләп кочуың, юатуың һәм өлкәннәрчә бар нәрсәне аңлатуың безгә нык ярдәм итә. Алга таба да гел бергә булып, матур гомер итик. Без сине бик яратабыз. Бүген безнең апабызның матур гомер бәйрәме. Аңа диеп җыеп куйдык матур теләк бәйләме. Бу бәйләмдә чын күңелдән төрдек бәхет, шатлыгын. Я бер Аллам, бирче өстәп гаиләсенә саулыгын. Апабыз ул уң канатта, ул иң олы ярдәмчем. Минем өчен ул иң дөрес һәм иң төгәл киңәшчем. Күп нәрсәне сиңа гына сөйлим, апам, кадерлем. Белсә идең никадәр без сөябез сине, бәгырем.
Бүген синең туган көнгә шатланышып киләбез. Безнең анда киң күңелле апа көтә, беләбез. Шуңа менә кабул итсен бездән матур теләкләр, моңлы җырлар бездән булыр сиңа олы бүләкләр. Хөрмәтле Тәүхидә Тагировна, матур юбилей тантанагыз мөбарәк булсын. Әлеге гомер мизгелегез мәңгегә истә калсын. Алда яңгыраячак җыр моңа нык сәбәпле булсын. Үтәләр тезелеп, үткәннәрен сагынам өзелеп, туган йортта туганнарың белән, туган йортта туганнарың белән, сөйләшәсе иде җан телеп, бергә үскән туганнар, хәлемне Тигаларга сырсыя, үз туганың ят булмай. Язмышлар терле язылган, урау юллары да бар, юлларыңны адашканы да, юлларыңны адашканы кулын суза туганнар, бергә үскән туганнар, хәлемне алар аңлый, тигаларга сырсыя, үз туганың ят булмай, бергә үскән туганнар, хәлемне алар аңлый, тигаларга сырсыя, үз туганың ят булмай. Туганнарга бар теләгем, Ходай гомер юлласын, бормалы булса да юллары, бормалы булса да юллары, үзмә туган арасын, бергә үскән туганнар, хәлемне алар аңлый, тигаларга сырсыя, үз туганың ят булмай, бергә үскән туганнар, хәлемне алар аңлый, тигаларга сырсыя, үз туганың ят булмай, тигаларга